Сәлем барыгызга да. Монда бер сүз туры киләдер, Рәйхан Гадел сәлем. Ниһаят, безнең тапшыруга театрга битараф булмаган тамашачыларны сәламләүбезгә без бик шатбыз. Сауларбыз, хөрмәтләребез. Камал. FM. Фикер мәйданы. Ай, укып күрсәттең дә инде, Райха. Рәхмәт, миңа үземә бик ошады. Нәүрүз быел бик менә шулай шаукым белән генә узып китте. Без анда 6 көн, ялгышмасам 6мы, 5мы көн укыдык. Чөнки соңгы көннәрне мин инде үзебезнең театрыбызда булганчык еллар мөхаҗирләр спектакленең репетициясендә идем. Кызганычка каршы бара алмадым. Менә 4 көнемне йөрдем. Бер атна эчендә театр ул чыннан да шаулады. Ул бөтен Азия илләренең җитәкчеләрен каршы алды. Анында ихтиб бар үзәгеннән калдыру ярамый. Үзебезнең ил башчыбыз Владимир Владимирович та кунакка килде һәм Без аны күрмәдек. карамадыгыз ни? Юк, былай теге менә исәнсез дип әйтә алмадык. Күрдегез аны? Исәнмесез дип өлгереп. Я, булмады. Шуңа күрә һәммәсе дә инде ул Азия илләренең патшалары, премьерлары бөтенесе дә театрның матурлыгыннан хозурланып, шушы чарада катнаштылар дип уйлыйм. Би кергәннәр шаккады. Бу театр менә. Анда спектакльләрдә уйныйлар әле. Шулай. Синең бер атнаң ничек уздысың? Син нигә дәшмисең? Уялып кына утырасың. Мин уялып утырмыйм. Мин авылдайым. Әниләр белән, әтиләр белән. Синең Авыл эшләрен карадым. кечкенә генә ял булды инде. Мини отпуск. Мини отпуск булды. Бер атналык отпуск булды. Юк, эшләгәндер үзең. Көрәк тоттыңмы? Көрәк тоттым. Ярар. Стройкада да булыштым, әнигә дә булыштым, бакчаларны карадык. Афәрин. Җиләкләр ашап рәхәтләндек. Рәхәтләнгән икән. Җиләксендә дә өлгергәндер инде. Юк, әле мин бакчага барган юк, мин гафу итегез Нәүрүздә катнаштым. Менә шул укуына әйләнеп кайтып, нәрсәсе яңалык булды сиңа, яки бөтенесе дә инде үзең укыган чордагы программага туры килгән әйберләр иде. Яңалык өлеше дә булды. Инде без Фәрит абый белән эшләгән күнегүләр дә булды. Күбрәк менә психофизика тела, импровизациягә күп өлеш башланды инде безнең дәресләрдә. Яңалыгы нәрсә булды? Яңалыгы менә булай итеп кешегә карап, менә мин сине яратам дип әйтә түгел, күзләр белән генә. Иштән инде. Менә, аңладыңмы? Шулай. Башында аңладым. Нәрсә әйтәсеңне аңладым. Бәхетлеме диеп сорама син. Педагогика мин. Аңла күземнән булып чыккан бу. Сергей Витальевич Шанталинский. Шанталинский. Башка катнашучылар ничек тотты үзләрен? Канагать иделәрме? Алар анда башта булай итеп утыралар, аннары булай гына утыра башладылар. Казаннан гына булдылармы или? Юк, Түбән Камадан да булдылар, безнең Татарстан театрлардан да булдылар. Бүгенгә бик кызыклы тема сезгә, тик аныңча әйдәгез без гадәттәгечә афишаны игълан итик, чөнки безнең санаулы көннәр генә калып бара. 10 көннән без быелгы юбилей сезоныбызның ярты өлешенә эләккән өлешен тәмамлыйбыз, ябабыз. Аннан соң инде 120 сезон бара бит инде, бара. Әле безнең 4 июль көнне театр каршысындагы мәйданчыкта концерт, оркестр белән концерт та булачак. Анда да рәхмәт итегез. Бар икән күрәсең. Мин җырлагач белмим оркестрның эшләрен, шуңа күрә әйдәгез афишаны игълан итик. Так. Бүген зур залда Ситсы той, 25-26 июнь Әлдермештән Әлмәндәр спектакле, универсаль залда 26 июнь Тигезсезләр, 27 июнь Күркә, Шәрек залы 24 июнь Музыка кино, 25 июнь Гашик Кәрип һәм 26-27 июнь Сияркә булай булгач. Сияркә. 2 көн рәттем. Сияркә. Туган көннәрне үзем әйтәм. Ник берәй якын кешенеке бармы әле? 24 июньдә минем яраткан энемнең туган көне, аңа 22 яшь тула. Күпме? 22. Шуңамы? Ие. 22 генә. 22 аны күргән сайын, бу синең абыеңдыр инде дип әйтәләр. Мин әйтәм, абыем 7 яшькә кечерәк миннән. Ярар, алайса син якын кешеләрдә башлагач мин дә якын кешеләрнекен игълан итим. Үземнең укытучыларның, остазларның берсе, Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты. Башмагында минем әткәй. Аңладың, әйме? 30 июньдә Радик Бариевның туган көне. Шулай ук 30 июньдә курсташым бергә 4 ел укып, инде хәзер санап китсәң 22 ел бергә эшләүче Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Файзуллинның туган көне. Котлыйбыз. Синдә юкмы? Син җырла. Син җырлай туган.
туган көннәре булганнарга менә Ирханга, Нинди Ләйсәнгә, җырны җырлыйбыз? Радик Зөфәршка. Синең өчен һәр чак аяз зәңгәр һава, синең өчен сәйлән сыман карлар ява, сәйлән карлар бар хаятны бил якка, табигатьне сафлык күмәс синең хакка, елга тугайлар синең өчен, җир һәм йолдызлар синең өчен. Әйе, тагын нәрсәгә Синең өчен, сөюең калсын минем өчен. Рәхмәт сезгә, Ирханның дуслар. яраткан җыры булдым. Радик Ирханның- Гарифныкымы яки Ләйсәннекеме? Ирханның яраткан җыры гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый, көйне көйгә ялгый ялгый, бер егет гармун сайлый. Кигә ялгый, 22 яшьлек Ирхан гармун сайлый. Камал FM. Афиша булды, туган көннәр булды. Теманы әйтәс килгән әйбер менә ничектер бүтән гаилә белән балаларны да, яшь үсмерләрне дә алып карый торган спектакльләр безнең аз дәрәҗәдә, ләкин инде бүтән спектакльләрдә туры килә диярлек. Әйе. Һәм балалар өчен менә аерым бар бит инде кече залда безнең спектакльләр. Ул гадәттә ял көннәрендә, яңа ел бәйрәменә чыгарыла, яки инде каникулларда махсус Әйе. күбрәк күрсәтелә куела. Яшь үсмерләр, менә ул яшь үсмер, ничә яшьтән ничә яшькә хәлек алып була икән яшь үсмерләр? 8 яшьтән 16 тирәсе дип алып, яки 18-гә хәлек ничә Безнең бит уйлыйсыз? безнең бит элек Кештүкле уен дигән спектакль бар иде. Аны Радик абый куйган иде. Әйе, анда мин яраткан бер җыр бар. Кайдан көч тупларга янмаска бутларда. Аны Ришат җырлый, шуңа күрә беләм мен. Мин шуңа карап утырам. Бала, син Мин анда менә шуңа карап утырам. син әле тумаганда идең. Мин тумагандай. Юк, икенчесен аннан да алдагырак зур залда, зур форматта 8-нче елда ук инде без курсы белән Бәби спектакле. Аны да карадым бит мин. Фәрит абый Анда туган куйды. ием инде мин. Әйе. Анда син 3 яшь булгандыр Сез инде. анда шулай торып теге тарак белән дип Ата- җырлый иде. Ата мәчен. Бик кызык иде. Ә бит спектакльнең эштәлеген алсак, анда ташланган Бәби турында сүз бар иде. Менә кемдер Анда- инде ансын инде ачыклап әйтү булмады. Спектакльдә үз баласы менә калдыра да китә. Этләр Һәм мәчеләр аны Итләр мәчләр тәрбияли. аны табалар һәм Әйе, тәрбияләп үстерәләр. әйе. Ой, бик нык кызык Бик иде. аяныч тема бит, һәм- Куркыныч иде. Андый очраклар юк түгел, булар бөтенсендә тормыштан алынган. Без ничек бу теманы сөйләшеп киттек әле? Менә яшүсмерләр балалар турындагы зур форумдагы спектакльләр турында сөйләшәс килә. Чөнки безнең, Алла бирсә, Әйе. бу сезонда инде сезонны япканда 3-4 июльдә Туган батыр спектакль өр-яңа премьера чыгарга Сез тиеш. беләсезме соң әле бу премьера сезонның соңгы спектакле. Димәк, без тиздән ялга китәбез. Бишле, афәрин, утыр. Соңгы премьерасы, әйе. Соңгы премьерасы спектакль түгел, спектакль Зәңгәршәл белән ябап сезонны Өчесе, хәбәр дүртесе Туган батыр премьерасы, бишесе Зәңгәршәл. Юк, премьераны дип әйтәм. Премьералар буенча әйе. Ләкин менә шул яшүсмерләр турындагы зур формадагы яшүсмерләргә дә кагылышы булган спектакль. Менә Бәбидә нинди тема күтәрелә иде. Анда шушы ташлап калдырылган бала. Көчтүкле уенда нинди тема? Ул анда нәрсә эшли соң әле кая кирип китә инде Ул башка үзенең- дөньяда. Уенчыкларын нәрсә кимсетеп башка коткара. Үпкәләү рәнҗү турында. Тик тималга рәнҗитеп, үзенең уенчыклар уенын ташлап калдырып, мажараларга юлга, аны коткарырга баралар. Туган батырда инде безнең нинди тема? Туган батырда һәр заманның үз темасыдыр инде. Чөнки үзем катнашкан кеше булар аганда. Сез кемне уйныйсыз әле? Дию. О. Мин Сез ничектер тискәре персонаж- рольдә персонаж әйме? Мин персонаж. Татар телен бузып сөйләшкән һәр бер кешенең башына дуң, дуң. Син Китергән. бүрек киеп җырыр инде син. Тапканнар бит кешегә Әйе. бирә. Менә бу тапшыруда шул персонажны кулланып сиңа карата, яме? Әле мин беләм анда син алмаз ниндер басмашкалар Әйе, киясәң соң. Ирханнан да зурак булырга тиеш. Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Ансын карагач белерсез дип әйтте. Гомумән анда шәхсән үземе борчаган тема менә шул телефоннарның безнең гаиләгә файдалы һәм файдасыз ягы белән үтеп керүен. Менә балаларны бит телефоннан айыру бик Балаларны гына түгел, улларны да. үзебезне дә Әйе. үзебез дә үрнәк Бөтен күрсәтәбез. дөньябыз шушында бит инде. Һәм анда менә сәхнәдән бер күренеш, 3 буын вәкиләйме бала,
әтиәнисе һәм әбисе. Ага. Әбисенең туган көне. Ки әби генә телефон утыра, тегеләр бөтен телефонда. Мгм. Ага, мен Алсап агайны шундый үтемле итеп башкара ул сәхнәдә. Һәм һәр вакыттагыча инде аның уены югары кимәлдә безнең өлкәннәребез, алар безгә үрнәк бирүчеләр. Һәм менә шаккатма карап кына без дә бит шул. Без үзебез дә нәкъ шул. Авылга кайткач менә ялдамы, җыелгач бала телефонда утыра, мин телефонда утырам кайчакта. Мин һава сулап йөрмәкче. Юк, ул менә табынга бергә җыелгач. Бу табын турында Алай күренештә булмый әйтәм. инде, ничә бер-берен Менә- күрергә кирәк бит инде телефонда утырып. Менә күренми шул кайбер чакта. Безнең бит тормыш шундый кыска. Нигә Күренми шул карап кайбер утырырга чакта. кирәк? Тагын нинди темалар актуаль икән бүген көн балаларына, яшүсмерләренә шул гаджетлардан кала. Алар бит менә ул гаджетлар аркасында нинди генә фаҗигаләр юк. Тегендә бар моны эшлә дигән күпме үзенә кул салучылар бар, Әйе. әйме? Күпме акчага, ялганга тотылучылар бар. Һәм бу сорау аның бит инде статистикасы да бар. Әллә ничә миллиард бит инде шул телефон аркасында алдакчылар кулына күчә. Миңа менә кичә генә 10 тапкыр эшәк кешеләр шалтыраттылар. Мин аны алмадым. Чөнки минем теге ни бар? Миндә Адель Күксеш, минем теге ни Теге бар ни? минем янда язылып чыга. Бу тегендей мондай банк дигән. Бу кирәкле мин кеше аны- түгел әйе, дигән. Бу Әйе. кирәкле кеше түгел. Кирәк булмаса атып кына бәрер инде. Шуңа барабыз ахыры инде без. Шамасын белү һәрбер әйбердә кирәктер инде ул менә дөрес кулланмасаң көрәк файдага менә бакчада көрәк Ә менә тотып көрәк белән бәреп тә үтереп була. Җир казып файдалы әйбер утыртып үстереп тә була. Телефонда шулай Нәкъ инде шулай. шамасын белергә кирәк. Дөрес кулланырга. Менә бит килеп җиткәннәр. Премьер әзерләнүчеләр. Менә бит. Без Фирзәр Самат әлеге спектакльдә инде Фирзәр хоккеист капкачын уйный. Менә шул гаиләле бала инде әтиәнисе була, әбисе була. Самат җир асты кешесе, ул бит нәзрәк фэнтези, фантастик Әйе. алымнарга ия булган спектакль. Чынбарлыктагы проблема фантастик рәвешкә үсеп, дөньяга куркыныч яната торган, әйме? Алар үзләр күбрәк сөйләрләр. Әйе. Шуңа күрә мин сөйләмичә торам. Биттеме бүгенге репетиция? Исәнсез. Бүгенге репетиция бетте. Кайсы сәхнәдә тукталдыгыз? Соңгы сәхнәне эшләп бетердек инде. Чынлап, яхшы. Афәрин, Икенче акта юк, шуңа күрә белмим Аңлашылды. ничек барган репетиция. Гомумән сезгә шундый сорау. Сез нинди әкиятләр ишетеп тыңлап үстегез һәм яраткан әкиятегез бар идеме кичкенә чакта? Һәм гомумән сөйләделәрме сез алар? Сөйләделәрме Сез сезгә? ничәнче елда тудыгыз әле? 2005. 2005-тә инде бит театрда 10-нчы сезонымны эшләйдем дисезме? Юк, алай юк түгел инде. 2005-тә икенче курста идем. Без туганы гына идек әле. М. Әкиятләргә Ой. килгәндә. Сез калдылар алар. Сез икегез дә бер елга. Югы без әйе. 2005. Әкиятләр түгел, мультфильмнар булсыннар. Юк, ничә әкиятләрдә Әкият- тыңлаган булды, әкиятләр укыганда булды. Әйе. Рәхим итегез. Әйе. Ниндиләр? Нинди темалар, куркыталар име сезне әкият белән, яки киресенчә мавыктыралар идеме, Шәптер, минем- кызыктыралар идеме? Башыма иң беренче әкият Акбүре башыма килә. Менә сорау башка килгәч, иң беренче итеп Акбүре килде. Шуны балачактан ишетеп үскән димәк. Шул беренче башка килгәч. Шуны хәтерлим. Сезне репетициядә куркыталармы әллә? Дөресен әйтегез әле. Юк. Сез бер курыккан кебек. Синеке Фирзәр? Минем әкияткә килгәндә, әкият соравын биргәч, иң беренче нишләптер Габдулла Тукайның Шүрәле әкияте килде. Һәм аны бөтен тамашачылар һәм бөтенегез дә беләсез Ие. дип уйлыйм. Ул бик Мимир шуры. вот Бум. Инде Беренче ак буе кыйнап йөрим мин аны туган батырда. татар теленә мине өйрәтәләр. Аннары калганы нишләптер истән чыгып китте вот Шүрәле генә Ә минем башымда. мультфильмнар менә мультиклар нинди? Мультфильмнар Туган Батыр спектакленә әзерләнгән вакытта безнең бер атна без төрле мультфильмнар карадык. Пьесаны күбрәк аңлар өчен нинди формада эшләргә, режиссерның нинди күз аллавын аңлар өчен без мультфильмнар карадык һәм без анда бик күпне карадык һәм иң истә калганы ул Тайна Коко. О, шәп. Тәрҗемә ителми яра. Коко серләре. Коко Коко серләре. Тайна Коко ул шундый бик, Коко ул как раз музыкаль фэнтези кебек. Анда ул шундый бик якты, шундый
Мәгънәле дә. мәгънәле, әйе. Ахырында аның җылыйсын, жәллисең, менә шундый ниндидер күңелгә тия торган мультфильм булып калды ул. Ие, миңа да шул. Әйе. Туган батыр спектакленең кайсы темасы күңелгә тия сезнең өчен башкаручылар буларак, чөнки анда темалар бик күп, гаиләдә әти-әни мөнәсәбәтләре, әбигә игътибар итү итмәү, телефон газаплары, телефон белән мавып итеп дөньяны онытулар дисеңме? Виртуаль тормыш, спорт темасы, мәхәббәт темасы да бар. Чөнки анда бик күп җырларын ки авторы Илмир Низамов әйтеп үтик. Берәр җырны җырлыйсызмы соңрак? Соңрак Әзерләнә торыгыз. Соңрак әйе. Сыңрак. Соңрак. Нинди сорау иде? Тема. Мин кайда? Нинди күңелгә тия торган тема ул иң беренче чиратта безнең пьесада минем персонаж ул татар теле югалту темасы күтәрелә һәм ул минем персонаж ул теманы чагылдыра. Чөнки ул VR телефонда гына уйнап, төрле уеннар уйнап, ул әбисе белән дә, әти-әнисе белән дә бары тик русча гына сөйләшә, хәтта әти-әнисе аның русчалашкан. Һәм инде ул аскы Казанга эләккәч, анда менә Алмаз абый безнең Диют персонажын башкара һәм ул әйткәнчә ул татар телен бозып сөйләшкәннәрнең башына сукып татар телен өйрәтә һәм минем персонаж Җәүдәт ул ахырда чиста татарча сөйләшә торган персонажга әйләнә. Димәк, җир астында тискәре образлы диюдә яхшы Файдага эшли бөтенләй. эшли. Безнең Файдага әкияттә Туган батыр әкиятендә безнең Дию ул бик яхшы персонаж Персонаж. дип шутлана. Шутлана түгел? Димәк, Бар. син аска эләккәч син Әйе, начар әйе. буласың икән, миңа хәзер менә аңладым. Туган батырга да хас тема бар. Ул да ул элеккеге кеше буларак, ул өскә Казанга чыгып, хәзер Казанның нинди булуын, кешеләрен күреп, аның да үзенең эшенә шундый халәткә килә. Ул бит кешеләрне күрә, ул хәзер нинди булганнарын ул үзенчә элекке ничек булганча хәтерли. Бабасын хәтерли, әти-әниләрен хәтерли, ничек тормыш иткәнен хәтерли. Хәзер чыккач, Казан бөтенләй бүтәнчә. Җиде буын нәселне белү, Җиде буын. хәтер саклау, чөнки кешене хәтер яшәтә дигән тема бик нык күтәрелә. Димәк, Туган батыр ул кайчандыр өске дөньяда яшәгән һәм аска төшкән. Хәзер ул аста. Аңлашылды. Һәм менә шул аскы дөнья, өске дөньяга чыга, дөньяны коткарыр өчен. Чөнки кара кыт дигән көч бар, ул менә кешеләрнең хәтерләрен алып, җуеп, үзенә көч туплый. Ой. Ансы ни дип булай дисәләр, спектакльдә бүтәнчә аланы, спектакльгә килгәч күрерсез. Һәм менә шул хәтер нигезендә без инде шәһәргә куркыныч янаган аңлыйбыз. Һәм менә шул коткаручы командалар вәкилләре. Персонажлар үзегезгә теге охшаганмы? Характерлары беләнме? Берәр Мин бөтенләй охшамаган дип әйтер идем. охшамаган. Юк, бөтенләй охшамаган. Мин андый түгел. Мин андый кеше түгел. Менә Туган батыр Менә нинди? Туган батыр ул минем кире ягым дисәң дә була. Ул Син нинди? ул гел мин җитдирәк кеше. Мин теге гел авыз йөреп йөри торган кеше дә түгел. Димәк, Туган батыр үз йөрер. Туган батырга күбрәк хасрак ул. Ул теге күтәренке кәефле ул гел, кирәк булса артык нык киресенчә дә була. Кәефе бик каты да китергә мөмкин. Ул теге спектры зур аның. Син алай үзеңне кимсетмә инде. Мин үземне кеше буларак дип, шәхес дип буларак әйтәм. Минем өчен андый нерхас түгел. Димәк, Туган батыр бик эмоциональ, син күбрәк теге Әйе, җитдирәк, тынчырак кеше. Туган батыр бик эмоциональ персонаж. Синең ничек? Минем персонаж аның исеме Җәүдәт. Аңа 14 яшь һәм ул бик современный. Бик современный. Современный һәм Менә инде, менә. күбесенчә ул миңа туры килә дип
уйлыйм. Чөнки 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 Чөнки? чөнки Әйдә тагын бер рус сүзен әйт. чөнки Для современных. чөнки ничек дип әйтим? Хәзер телисеңме, теләмисеңме, барыбер бөтен безнең тормыш ул телефонда. Аны берничек тә үзгәртеп булмый кебектер инде хәзер. Һәм минем җәүдәттә ул гел телефонда, бөтен килеше телефонда дип әйтә алмыйм, ләкин ниндидер мәгълүмат җыярга кирәк булса, мин туп-туры телефонга мөрәҗәгать итәм. Һәм җәүдәттә инде шулай ул спектакль барышында үзенең телефонына сүзлек, татарча, русча сүзлеге кертеп куя, әйе. Анда бит инде китап белән йөри алмый ул. Әйе. Телефон белән уңайлы. Һәм нәрсә әйтергә телим моның белән? Әйе, ул миңа охшаган. Һәм булды. Аңладым. Мин белгәнемчә монда бик масштабный артистлар бик күп булаймы бу спектакльдә. Әйе. Бөтен яшьләр, шулай бит. 30-га якын соң инде 30-га барлыгы якын. бөтен. Кешеләр дә күп, әйе. Һәм студентлар була иши. Әйе, ялгышмасам Илдар абый. Илдар абыйның курсына әйе, студентлар. Чөнки Класс- бию класс- күренешләре бик күп Әйе. булырга тиеш. Күмәк бию күренешләре ул инде аскыш шырдагы бию күренешләре, өске шәһәрдә бүгенге тормышны тасвирлый торган бию күренешләре һәм бик күп видео материал кулланылырга тиеш. Ансин экраннар җыелгач күрербез. Әле без үзебез менә шу персонажлар өстенә эшләп, башыннан ахырына хәл йөреп чыктык диделәр менә җегетләр, чөнки азак сәхнә эшләдек диделәр. Һәр шуны техник яктан байытып, менә шушы бөтен декорация белән костюмнар, музыка күчешләрен тәңгәл китереп, ялгар җыярга кирәк инде. Нәкъ менә шуның белән дә ул тамашачыга кызык булыр дип уйлыйм мин. Мин шушы сорауга җавап Амин. биреп Өметләнәм. алмасам. Без чөнки команда көчле, Мәскәү, Питер шәһәреннән гомумән хәтта андый декорацияны бездә ясый да алмый дигән булалар. Күрербез инде менә декорацияләрен Ничек куйгач. булыр? Әйе, чөнки сүздә бер, гамәлдә, теориядә бер була, гамәлдә эштә икенче әйбер килеп чыгарга мөмкин. Күп очракта тормышта шундый әйберләр була. Чиратыбызда режиссеры Айдар Жаббаров, композитор Илмир Низамов, язучысы Рүзәл Мөхәммәтшин, башка декорация, костюм, ут куючылар, алар кабатлап әйтәм Мәскәү һәм Петербург шәһәреннән. Видео режиссер бар, хәтта видео рәтнең аерым, ул тулысынча видео анимация ясый һәм шуны әзерли спектакль өчен. Хореограф та Питер шәһәреннән, гомумән команда көчле һәм бик күп акча таләп итә торган проект бу. Димәк, җырлы, Биюле, биюле, видеолы, 6+. 6+, бөтен гаилә өчен килеп карый торган бик шәп спектакль булачак. Һәм монда туган телне саклау һәм үстерү комиссиясендә Марат Готов улында әйтергә кирәк, шушы туган батыр проектына нигез салучы Радик Мөхәррәмовичны да әйтергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки туган батыр ул күптән яңгырый, аның китаплары чыккан, аның мультфильмнар сериясе бара бөтен төрле платформаларда, ләкин инде хәзер бу спектакль формасына килеп җитте һәм Алла бирсә, безнең бу сезонның соңгы премьерасы нәкъ шушы туган батыр спектакле булырга тиеш. Гадәттәгечә Гадел безнең блиц сораулар әзерләп килә. Монда уен ачылды ничек тора. Син дә телефонда уйнарга ятасың. Була инде, була. Брат нашыл көрәк тотып түгел, телефон күтәреп яткансың син. Юк инде, булмас. Эшләргә туры килде. Безнең авылда андай нәрсә юк. Әти бик ярар, әйдәгез. Бу сорауларга Жестан аңлашылды. аңлашылдымы? Ярар. Сезгә сорау, Айса башта Саматка бирәм, аннан соң Фирзәргә. Самат, Алар икесенә дә шул бер сорау торып бит инде. юк, Юк, төрле ни сораулар. төрле-төрлеме ни? Яки икегезгә бирә алам. Ул икесенә дә калгаладыр. Юк, Риза. Рәттән Риза, икесенә дә үзең бирсеннәр бер сорауга. Кызыграк булыр бәлки. Беренче сорау, кино яки театр? Театр. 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 Монда бер Юк, син нәрсә дип әйтәсең? Юк, мин Ярар. уйладым башта Саматка, аннары миңа ярар. Аңладым. Иң яраткан әкият персонажы яки мультфильм һәм ни өчен? Туган батыр.
Сіз мультфильмнар бик күп карадыгыз, белесез. Тайна Коко, Тайна Коко. Инканта һәм Кот в сапогах. Сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынлану хисен ничек? Бетерес. Әйе. Рәхмәт. Сәхнәгә чыгып, Дұрыс айтасың ба? Мин дә әйттем. сәхнәгә чыгып. Юк, бетми ул сәхнәгә чыкмыйча бетми. Миңа калса, аны беренче китап бетереп булмый. Ул сәхнә вот спектакль биткәннән соң гына ул бетә әле. Әле барыбер ул синең белән өйгә кайта, ул Дулкынлану. дулкынлану әйе. Нинди персонажны уйныйсың килә? Уйныйсыгыз килә? Мин ниндидер явыз персонажны уйнар идем. Явыз. Әйе. Мин тискәре персонажны уйнарым. Артист профессиясын аша торган 3 сүз. Ашып бирәләр хәзер җамында. Сен куян әле теләшедәнме? Лешен. Нә Әйдә, сизелә. Самат. 3 сүз. Артистны аша торган. Раз, 2, 3, 4, 5. Беренчедән белем. Икенчедән форма. Һәм өченчедән күзләр. Нимәсе шулай? Шунтальская йөрдеме? Внимание на әйбәт алды. Ай, Алла, рәхмәт. Туган Батыр спектакль нигә карарга киңәш итәсез? Җавап бирмәй. Мин аңладым, мин аңладым, кирәк Мин мин. Самат белән килешәм. Ул күз белән генә. Әйе. Соңгы сорауны бирәм. Туган Батыр спектаклен нигә карарга киңәш итәсез? Чөнки Рәхмәт. Чөнки ул чыгачак. Чөнки мондый спектакль әле безнең театрда юк һәм гомумән Татарстанда ул юк. Әйе, булмаганда юк та. Чөнки ул бик кызык спектакль, бик мөрәҗәгать, ничек мөрәҗәгать торган спектакль, хисләр тудыра торган спектакль. Аны әлбәттә карарга кирәк бөтен кешегә, дөньядагы бөтен кешегә. Яра җырына килеп җиттек Әйе. ниһаять. Әйе. Әйдә, соңрак җырлар без беләс. Самат. Өйрәнеп биттегезме? Туган Батыр. Күкрәгендә йөрәк түгел ярсу, атыр, кояш уча күгембәзе аңа, чатыр, татар данын бар дөньяга яңгыратыр. Туган Батыр, Тагы бер әйт. Туган Батыр, күкрәгендә йөрәк түгел ярсу, атыр, кояш уча күгембәзе аңа, чатыр, татар данын бар дөньяга яңгыратыр. Туган Батыр. Сезне сөйләткәнче моны гына җырлатасыз җегетләр. Бик уялдыгыз, бик каушадыгыз. Ләкин спектакльдә алай уялмагыз, каушамагыз, җиренә җиткереп эшләргә һәм әйбәт итеп чыгарырга насыйп булсын әлеге спектакль. Барыбызга да, уйнаучыларга да, куючыларга да, әлбәттә караучыларны без тамашачыларны көтеп калабыз. 3-4 июль Камал театры, Ходый Такташ урамы 74-нче йорт. Камал. FM. Фикер мәйданы. Үз профессияңа тугры бул. Һөнәр. Һөнәрең. Мин аңламадым, задачын бар кеше. Әйбәт иттең. Киләсе чырашларга кадәр. Сау. Булыгыз, хөрмәтләребез. Иң мөһиме аңлагыз. Әйе.